Тизден җиләкле җәйләргә аяк басабыз, ә моннан тыш җәй ул туйларга иң бай ел фасылыда. Яңа гаилә коручыларга бай тормыш тәҗрибәсе булган Югары Нурлат авылында яшәүче Төхфәтуллиннар гаиләсе үрнәк булырлык. Әлеге гаилә өчен быелгы ел юбилейларга аеруча бай. Хуҗабикә Нәфисә ханым 65 яшен тутырса, парларның гаилә корып яши башлауларына 45 ел. Аларның тату яшәү серләре белән безнең төшерү төркеме дә танышып кайтты. Нәфисә ханым йөгерә-йөгерә савытлар тезә, кулы кулга йокмый аның. Кунаклар инде күптән чакырылган, иләр җыештырылган. Бик тиздән буш өстәлләрне тутырып, якын кешеләр аны туган көне белән котларга җыелачак. Балаларыбыздан да, тормышыбыздан да бик канәгать. Шушы авыл егетенә үк кияүгә чыктым бит инде мин. Димәк, ничек дип әйтим, холыкларына өйрәнергә дә туры килмәде дияргә мөмкин. Авылда бит инде ничектер бер-берсенә ошаганрак холыклы кешеләр яши. Уңганлыгы белән, дөньяга карашы белән, тормыш көнкүреше белән, шулай итеп әйбәт кенә яшәп китеп, мен аның белән яши башлавыбызга да хәзер 45 ел була бу кисте. Менә шулай гомер әкрен генә ага, үз тормышымнан бик тә канәгатьмен. Кешегә шуннан тартып бәхет кирәкмидер инде. 65 яшьтә дә шулай сау сәламәт булгач, балаларың һәрберсе тормышта үз урынын тапкач, гаиләңдә тынычлык, иминлек булгач. Нәфисә ханым 5 балалы укытучы гаиләсендә үсә. Эне-сеңелләренә юл ярып баручы, аларга үрнәк булырга тырыша ул. Шуңа да һич икеләнмичә укытучы һөнәрен сайлый. 40 ел мәктәптә балаларда татар теленә карата мәхәббәт тәрбияләй. Кичкенәдән үк әдәбиятны, татар телен сайлавым юкка гына булмагандыр. Чөнки яңа китаплар чыга торалар. Анда Габдрахман Әбсәләмовларның инде шул кадәр иҗатларының кичле вакыты. Аның яңа романнары басылып чыга тора. Аны укытучылар кичләрен җыелып укыйлар. Кызыклы романнар бит инде. Мин әтигә ияреп барам да, аларның шулай җыелып укыганнарын тыңлап торамалар янына кермим. Алар укып бетерәләр дә, китапны мин алып китәмен. Алып китәм, төн буе шул китапларны укып, менә ничек дип әйтим, Габдрахман Әбсәләмовның, Гомәр Бәшировның романнарын укып үстем бала чактан ук. Шуннан урта мәктәпне тәмамлаганнан соң, нинди юнәлештә китәргә дигән вакытта, минем инде ул сорау хәл ителгән, татар теле әдәбият укытучысы булам дип. Ә менә җимеш бакчасы Төхфәтуллинар гаиләсенең горурлыгы. Алмагачларның чәчәк ату вакыты да Нәфисә апаның туган көненә туры килә. Бу йортны салып чыгуларына да 30 ел була икән. Өйдә дә, бакчада да гел ярдәмләшеп, киңәшләшеп эшли алар. Бу бакча безнең ял язды кебек. Бәйрәмнәрдә, ялларда без балаларыбыз белән шушында чыгып, шулай инде бакчада ясадык өстәл, анда самавыр куеп, көмірден матур иттеріп, дуслар килгән вакытта, туганнар килә, шулар белән бер әңгәмә корып, бер сөйләшеп алып, гомер уздырабыз инде без. Шулай матур гына яшәдек, шулай дальше шулай яшәргә булсын. Нәфисә ханым лаеклы юлга чыккач та тик утырмый, авылдашларын дин гыйлеменә өйрәтә ул. Җәйләрен балалар өчен мөселман лагерьлары оештыралар. 65 яшь ул картлык түгел, иң мөһиме күңелең яшь булсын ди тынгысыз остабикә.